Ә мин дус алар белән Уйныйбыз гел бергә. Ләкин бу сүзләремә Ышанмас беркем дә. Шаян алар кыюда. Әйтәләр турысын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Телевизор. Игътибар белән карап тор. Сары төстәге буяу алабыз. Аннары зәңгәрен. Бергә кушабыз да яшел төс килеп чыга. Күрдеңме? Шәп! Бик гаҗәп инде. Телевизор да бик беләсең килсә, төсләрне кушып күрсәтә. Ничек инде? Чынлапмы? Ә сиңа, Нолик, моны белмәү оят. Син бит әти Пусәнисәй белән үзең шул телевизорда яшисең. Мин дә. Экран ялтырап тора торган бик-бик кечкенә нокталардан тора. Кызыл, яшел һәм күк төстә. Зәңгәр белән яшел нокта бергә янса, без экранда зәңгәр күк йөзен күрәбез. Яшел белән кызыл янса, сары кояш. Өчесе дә бергә янса, ак төс килеп чыга. Моңа ышану кыен. Ләкин шулай да экрандагы тасвирлар бары тик өч төстән генә: кызыл, яшел һәм зәңгәрдән пәйда була. Экранга карасак, анда бары тик өч төс: кызыл, яшел һәм зәңгәр кушылып бирелә. Кызык бит. Кемгә ошап шундый башлы син, ә? Кара әле, сиңа күптән яңа телевизор алырга кирәк. Килешәсеңме? Әлбәттә. Алайса, монсын эшкә алып китәрмен. Без нәкъ менә иске әйберләр турында тапшыру төшерәбез. Ура! Минем яңа телевизор булачак! Симка, Нолик, ишетәсезме? Сез кайда? Эй, өйләренә киткәннәрдер инде. Аларның өйләре, аларның өйләре телевизорда бит. Шундый әйбәт яши идек монда. Борчылма. Бүтән телевизорга күчәрбез. Зур бүлмәдәгесенәме? Әйе. Ул заманча, яссы. Диванны калдырасы булыр. Нәрсә? Яңа телевизорга ул сыймаячак. Алайса мин анда бармыйм. Ә кая? Суыткычкамы? Ай, юк инде. Борыным томаланган. Плитәгә алай булгач. Ә без үзегез плитәгә якында килмәскә куштыгыз бит. Бәлки микродулкынлы мичкә? Юк, куркыныч. Алайса рояльгә. Нинди рояль? Дим Димыч фатирында рояль юк. Кызганыч, иң яхшысы рояльдә яшәү. Безне әрҗәгә салалар бит инде. Без тоткынлыкта. Менә шулай. Аһа. Әтием! Әтием! Мин кире уйладым. Кирәкме миңа яңа телевизор? Һы, яңасы әйбәтрәк бит. Мин монысына ияләндем. Иске мыскы җене кагылган. Әйе, сиңа ошаган. Кешеләр элек-электән үк ерак аралар аша күзәтергә хыялланган. Тылсымлы тәлинкә һәм көзге турындагы әкиятләрне хәтерлисезме? Ләкин беренче телевизорларның барлыкка килүенә бары 100 ел гына. Аларның экраннары шул кадәр кечкенә иде. Сурәтне зурайтыр өчен аңа ясмык пыяла куйганнар. Тора-бара телевизорның эчтәге әйберләре үзгәрде. Зур лампалар урынына микросхемалар барлыкка килде. Экраннар киңәйде. Телевизор бүтән зур әрҗәгә охшамый инде. Заманча яссы телевизорларны диварга да элеп була, рәсемне элгән кебек. Бәлки озак та үтмәс, телевизорларны келәмне төргән кебек төреп, үзең белән йөртеп тә булыр, кем белгән. Ярый, калдырып торыйк. Тик әгәр ватылса, шундук яңаны алабыз. Яхшы. Без булганда ватылмас. Бер кайчан да! Менә инде төсләре бозылды. Барыбер ташламый булмас. Юк, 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 юк. Хәзер барысы да булыр. Кара. Бер. Ике. Өч. Ничек эшләдең син аны? Мин бары тик өч төсне куштым. Кызыл, яшел һәм зәңгәрне. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдә.